Татарша Артур Пирожков. Әсхәтті бір шатыр. Қарағыз аңа, аның бүтін жері қаты. Руслан, мен бұл клиптан келерге баш тартам. Yok. Бик шәп клип. Әйбәт клип. Әсхәт, молодец. Әфәрін. Рамил, аңла, ул безне таба алмый. Тапса. Тапмый. Тапса. Тапмый. Тапса. Мин сагынам сине, яратамын дим. Күңелкәем шиксез диңгезләргә тиң. Шиткә китә калсаң, хәтеремдә син. Юксынудан сине нишлим икән мин? Җаным тулы бушлык, күңелсез көн. Син булмасаң янда караңгы төн. Ә мин сүзсез яши алмыйм, беләсең бит үзеңдә. Ише сүзем кара күзем, кире кайшы үземә. Ә мин сүзсез яши алмыйм. Кеше яныма, тыңды алыйм җаныма. Сөям барым сине, мәхәббәтем тиңемне. Кеше яныма, тыңды алыйм җаныма. Сөям сине. Кеше яныма, тыңды алыйм җаныма. Сөям барым сине, мәхәббәтем тиңемне. Кеше яныма, тыңды алыйм җаныма. Сөям. Али о е, о. Али о е, о. Жаным минем. Кипте йөрәк. Син миңа кирәк. Һәр сүзеңне йөрәгемдә йөртәмен. Кайтырсың дип мин өмет итәмен. Алло, Әсхәт абый? Әйе. Юк, без. Әсхәт абый. Сиңа нәрсә? Дибер шатырдан Әсхәт шалтыраттымыни? Юк, бу минем абый Сарманнан. Нишләп авылга кайтмыйсың ди? Әсхәтләр алар барысы да шундый. Накашын. Күркәмдер синең һәрбер сүзләреңдә. Сагынсам уралап апак томанга. Чакырсаң чыгармын ерак юлларга. Кеше яныма, тыңды алыйм җаныма. Сөям барым сине, мәхәббәтем тиңемне. Кеше яныма, тыңды алыйм җаныма. Сөям сине. Кеше яныма, тыңды алыйм җаныма. Сөям барым сине, мәхәббәтем тиңемне. Кеше яныма, тыңды алыйм җаныма. Сөям. Али о е, о. Али о е. Сәлам, Әсхәт. Күптән залда күренмәдең әле. Салам егетләр. Отсызда булган идем. Күрдек клибыңны. Шәп булган. Карале, сушка кирәк сиңа. Прессың күренми бит. Ашаттылар, шуңа күренми. Аның каравы мин анда беләсеңме ничек качаться итте? Ничек? Менә ике акула килә яныма, әймә. Мин ике кулны, менә булай итеп, акуланың ишенә тыктым да. Акулаларны күтәрдем дә. Менә булай итеп качаться иттем. Менә булай итеп. Молодец. Ярый, давай, Әсхәт. Акулаларны ашарга. Ага. Олдакшы. Biz olib boramiz Tatarcha, Ruscha, Misharcha, Qitaycha, Yaponcha, Amerikancha. Sugma. Рамиль Агдеев, Руслан Харисов, Татар Продакшн, креатив заманча алып баручылар. Шалтыратыгыз 250 101 8.